Ярдәмче. Рольләрдә Кулгасар Алексей Смирнов, прораб Михаил Пуговкин, кырыс полиционер Басов. Эпизодларда Трикотаж фабрикасы тукталышы. Инвалидлар һәм балалы пассажирлар өчен урыннар. Утыр, кызым. Юк, рәхмәт, утырыгыз. Әфәнде, урын бирегез, торыгыз. Әгәр мин торсам, син ятачаксың. Әфәнде, бу урыннар махсус балалар һәм инвалидлар өчен. Ә ул кем? Бала яки инвалидмы? Ул әни булырга әзерләнә. Ә мин әти булырга әзерләнәм. Сез мәгънәсез нәрсәләр сөйлисез. Ә менә бу инвалид. Инвалид. Хәзер нәрсә әйтерсез? Гафу итегез. Канун булгач, канун инде. Әйдәгез, утырыгыз. Бик зур рәхмәт. Син күрәсең. Хәзер сукраерсың. Сез раслыйсызмы? Раслыйбыз. Раслыйбыз. Яхшы. Димәк, сез зыян күрүче. Төзелештә эшлисезме? Буш вакытта. Ничек инде буш вакытта? Политехник көллияттә укыйм. Студент. Он 15 тәүлеккә. Гражданнар, эшкешеләр, хулиганнар, әрәм тамаклар. Бүген кемнең эшисе килә? Бүгенгә булган эшләр. Ком чокыры, 2 кеше. Ком чокыры, 2 кеше. Бөтен исемлекне әйтеп чыгыз әле. Ком чокыры, 2 кеше. Урамны себерү, 3 кеше. Ит заводы бүгенгә эш бирмәгән. Торак бина төзү буенча эш бар. Цемент заводы, Шарап аракы заводы юкмы? Әйдәгез.
Сак булыгыз. Беренчедән, сезне гаҗәеп хезмәткәрләребез белән таныштырасым килә. Сез аңа вакытлыча кушыласыз. Күпмегә иптәш кушыла? Тулайым, 15-ке. 1,5 дистә. Бик яхшы. Ярар алайса, сау булыгыз. Төшке ашка соңга калмагыз. Әйе. Сезнең белән бу 1,5 дистә дуслык атмосферасында һәм үзара аңлашу белән үтәр дип ышанам. Әйе. Әйдәгез алайса. Бүке. Африкадан бүләк. Әйе, монда әйдәгез. Монда нинди торак, мәйданы булдырылачагын күз алдыгызга китерегез әле. Аның эчендә генә 740 газ плитәсе урнаштырылачак. Ягъни 1913 елга кадәр бөтен шәһәрдә булганга караганда 740 тапкыр күбрәк. Зинһар өчен. Шулай. Хәзер тәртип. Романтика. Әгәр безнең ТМБ белән беренче ширектә башкарган эшнең бөтен күләмен катлап алсак, һәм бу катларны бер-берсенә куйгач, килеп чыгачак бина дөнья күләм танылган Эйфель манарасыннан 2 тапкыр биегрәк булачак. Танылган Нотр-Дам-де-Паридан 3 тапкыр биегрәк булачак. Бу Парижның Ходай анасы җәмигы дигәнне аңлата. Нинди анасы? Парижның Ходай анасы. Әйдәгез. Безнең төзелеш һәм монтаж бүлеге шул кадәр яшәү мәйданын төзеде. Аларның мәйданы бер Чита кебек шәһәргә тигез. 10 Хвалынск кебек булган шәһәргә. Яки 32 Крыжопольга. Моны уйлап кына карасаң, Америкага караганда, шулай итеп, сез безнең ТМБның хезмәт казанышларына үз өлешегезне кертә алачаксыз. ТМБ төзелеш һәм монтаж бүлеге дигәнне аңлата. Нинди бүлеген? Монтаж бүлеген. Мин әзер. Рәхмәт. Ярар, алайса Шурик. Әйе, Павел Степанович. Е, Саня. Менә синең ярдәмчең. Ниһаять, Павел Степанович. Рәхмәт. Менә, хәзер эшләрбез. Әйе, эшләрбез. Сез бергә эшли алырсыз дип күрәм. Тур, Шурик. Эшегездә уңышлар һәм шәхси тормышыгызда зур бәхет телим. Игътибар өчен рәхмәт. Карале, сезнең төзелештә бәла казалар булганы бармы? Юк, әле берәү дә булмады. Булачак. Киттек.
Анда нәрсе? Тс. Қарагыз әле, қайда йөрисез? Сезне бүтін бина буенча эзлим. Эш туктап тора. Эш туктаса да, вакыт бара. Онытма, синең хисап акчалата, ә минеке тәүлектә. Я Шурик, ярдәмчең ничек? Сабак ала. Бик әйбәт. Ә нигә пышылдыйсың? Йоклый. Йоклый? Безнең караплар галәм киңлегендә ұшып йөргән чакта һәм бөтен континентлар да безнең зур балет эшчеләрен былай гына алкышлап тормый. Алга таба. Халык тикмәгә генә әйтмәгән. Эштә сабырлык кирәк. 1. Эш беткәч уйнарга ярый. 2. Тырышмасаң балыкны тота алмассың. 3. Эш бүре түгел, урманга качмас. Юк, бу түгел. Миңа барыбер. Компот. Компот.
Qullar, yudingizmi? Әйе. Ярар. Әйдәгез, ком чокырына. Әйдә, башлыйк. Тәмле булсын. Нәрсә? Мин әйтәм, кем эшләми, шул ашый. Өйрән, студент. Аңла, студент. Хәзер безгә кешеләргә йомшаграк булырга. Сорауларга тирәнрәк карарга кирәк. Менә миңа 15 тәүлек бирделәр дип уйлыйсыңмы? Безгә 15 тәүлек бирделәр. Нәрсә өчен? Син миңа карата аңлату эшен алып барсын өчен. Һәм мин үз өстемдә үссен өчен. Ярар алайса. Әйдә. Галәм караплары зур театрда ушып йөргәннәре турында сөйлә. Мин ширем итәм. Дөрес. Һәм чебеннәрне ку. Син нәрсә? Чебен. Афәрин.
Эләктеңме күзлекле? Бу әле аванс. Хәзер булды. Я студент әзерлән. Озакламый сиңа агач Макинтош кидертәчәкләр. Һәм өеңдә музыка уйнayacak. Ләкин син аны ишетмәячәксең. Су. Рәхмәт. Тукта. Үтерәм, студент.
Бу бит хулиганлык. 15 тәүлек сиңа тиеш. Белегез, мин шикаят язачакмын. Кыйнашаксызмы? Юк, Ә нәрсә? аңлату эшен алып барачакмын. Шурик, Ә? Шурик. Сез комсомолдамы? Әйе. Бу безнең ысул түгел бит. Гуманизм кайда? Кеше өчен кеше кайда? Аңлагыз, Шурик. Безнең кораблар анда галәмдә очып йөргән чакта. Исемең ничек? Федя, ә сез Шурик. Өйләнгәнме? Әйе. Хатыным Люба. Һәм 2 балам. Лена һәм Алёша. Димәк, гаиләң бар. Бар. Ә сиңа ничә яшь соң? 41. Бәлки кирәкмәс, Шурик. Бүтән алай итмәм. Ә? Юк. Кирәк, Федя. Кирәк. Әнием. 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 Йә, гражданнар, эшкешеләр, әрәм тамаклар, хулиганнар, кем эшләргә тели? Мин, көтегез. Бүгенгә булган эшләр. Ком чокыры, 2 кеше. Мин, Көтеп торыгыз әле. бүтән исемлекне әйтеп чыгыгыз әле. Димәк, булай. Цемент заводы, Мин, күмер тияү, мин, абзарлар чистарту, мин, моның өстәвенә мин. көтегез әле, гражданин. Сезнең шәхси йөкләмә. Бөтен 15 тәүлеккә. Алыгыз.